Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрә. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Иң популяр туй даталары 25 соны белән бәйләм. Шул гаиләләр арасында тагын нинди кызыклы тенденцияләр бар. Халык һәм армия бердәм шәһәр чираттагы гуманитар ярдәм озатырга әзерләнә. Махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләрендәге балаларны яңа уку елына әзерләү белән шөгыльләнергә кирәк. Мондый йөкләмәне бүген шәһәр мэры аппарат киңәшмәсе вакытында бирде. Моннан тыш Наил Мәхдиев махсус хәрби операция зонасында күптән түгел командировкадан алынган сугышчыларның кире элемтәсе белән дә уртаклашты. Они эту помощь видят, они этой помощью пользуются. Махсус хәрби операция башланганнан бирле шәһәрдән гуманитар йөк төялгән 40-тан артык конвой җибәрелде. Бу эшне кирәк кадәр дәвам итәчәкбез дип уртаклашты Чаллы мэры. Халык һәм армия бердәм. Лишних денег нет ни у кого, мы это видим и понимаем, но тем не менее на эти цели, на поддержку и приобретение наших необходимых для наших военнослужащих всего того, что я перечислил, мы эти средства, безусловно, будем находить. Еще раз повторюсь для всех, снимем последнюю рубашку, но будем помогать нашим военнослужащим столько, сколько это необходимо. Шәһәр башлыгы читтә калмаган һәм җиңүне якынайту өчен кулдан килгәнең барысында эшләгән барлык битараф булмаган шәһәр халкына рәхмәт белдерде. Мэриядәге аппарат киңәшмәсендә Наил Мәхдиев хәрбиләрнең балаларын яңа уку елына әзерләү буенча йөкләмә бирде. Посмотрите, какие вопросы сегодня имеют место быть в этих семьях. Мы знаем эти семьи, мы их сопровождаем, наши службы, поэтому все эти вопросы здесь, в глубоком тылу, по отношению к линии боевого соприкосновения и зоны специальной военной операции мы глубокий тыл, здесь в глубоком тылу должны оперативно решаться. Поэтому эти вопросы, еще раз повторяю и говорю, являются первостепенными в нашей работе. Это вопрос номер один. Хәзерге вакытта шәһәр чираттагы гуманитар ярдәм партиясын әзерләү аны шәһәр мэры сугышчыларга шәхсән үзе тапшырачак. Махсус хәрби операция башланганнан бирле бу 42нче шефлык ярдәме булачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Яршалыда кешеләр күпләп була торган территорияләрдә җәмәгать тәртибен контрольдә тоту оештырылган. Бу хакта полиция башлыгының җәмәгать тәртибен саклау буенча урынбасары Раил Нәҗмиев сөйләде. Рейдлар бакча берләшмәләрендә дә узачак. Курорт дип аталган чаралар планы шәһәрдә 6 октябрьгә кадәр узачак. Аның максаты масса күләм ял итү урыннарында җәмәгать тәртибен тәэмин итү. Шәһәрдә барлыгы 29 шундый урын бар. Алар Имин шәһәр видео күзәтү системасы белән җиһазландырылган. Алар полиция һәм ичке эшләр идарәсе бүлекләренең дежурчәсләренә тоташтырылган. Анда шулай ук оператив вазгыять мониторингы үткәрелә. Особо значимые из них – это Парк Победа, Парк Гренада, бульвар энтузиастов, набережная имени Габдуллы Тукая, набережная Табеева, на которой ежедневно с 14:00 до 21:00 часов на охрану общественного порядка организовано выступление сотрудников управления и муниципальных служащих. Патруль экипажлары билгеле бер локация буенча 3 сәгатькә бер тапкырдан да сирәгрәк йөрмәячәк. Рейдлар бакчачыларга да кагылачак. Шәһәр чикләрендә барлыгы 16 бакча ширкәте урнашкан. Для обеспечения спокойствия дачников предусмотрено еженедельное проведение рейдов сотрудниками полиции совместно с муниципальными служащими, на которых будут выявляться заброшенные участки и посторонние лица. Узган ел курорт операциясы кысаларында гражданнар күпләп була торган урыннарда кылынган 4 җинаять һәм 73 административ хокук бозу ачыкланган. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
2025 ел башынан 428 пар шулық парлары білен қобат никахлашқаны бұл никахлашуның ғымыми сонының 35%. Шолы ғойлелер арасындағы қызықлы тенденция турында ЗАГС идарасы башлығы Рәуіле Зарипова сөйледі. Мұннан тыш бұл никахны тіркеу үшін 25 соны білен даталар популяр толыра қолдағы минутларда. Бұйыл ең үлкен кеуге 83, әкәләшке 75 яш тағын бір қызықлы статистика 428 пар қобат шулық партнерлары білен никахлашқан. Это подчеркивает, что истинные чувства способны заново зажечь искру надежды и любви. Тұрған сайын көбірек еш парлар ұстуйлары үшін уникаль даталар сойлы. Мәселен, бұйыл ЗАГС идарасы башлығы Рәвилә Зарипова сүзлеріне қорағанда популяр даталар 25 соны білен бейлі. Она легко запоминается и имеет красивую симметрию. Например, 55 пар выбрали дату 25.04.25. Несмотря на то, что многие опасаются вступать в брак в мае, в этом году 40 пар молодоженов выбрали воскресенье, 25 мая. На 25 августа 2025 года тоже красивая дата, 25.08.25. Несмотря на понедельник, уже подали заявление 36 пар. Мұнан тыш харби қызметкерлер қатнашында мақсус харби операция башланғаннан бірлі 496 пар өз мүнәсәбәтләрін тіркеген. Әтилері алғы сызықта болған балаларға да айырым ихтибар берілі. Соғышчыларының 65 баласы тантаналы шартларда шығарылған. Балалар үшін ең популяр исемнәр Айлина һәм Әмир болған. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Татарстанда 9 июльдә югары уку йортларына кабул итү мәсьәләләре буенча кайнар элемтә ачылачак. 16-дан 19 сәгатькә кадәр эшләячәк. Халык сорауларына Мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдзиуллин җавап бирәчәк. Сорауларны 8-843-94-95-29 телефоны буенча бирергә була. Шулай ук вакытта Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы бинасында 9 июльдә югары уку йортларына кабул итү кампаниясе мәсьәләләре буенча гражданнар кабул итү оештырылачак. Анда республика югары уку йортлары вакилләре дә көтелә. Язылу өчен телефоны 8-843-264-76-73. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз. Рекламное агентство iMedia. Более 12 лет успешной работы. Запустим рекламу на остановках города. Реклама на остановках – это эффективный способ продвижения товаров, услуг и вашего бренда. Яркое изображение на остановках привлекает целевую аудиторию и обеспечивает гарантированный контакт потребителей. Заяви о своей компании. Звони 45 19 02. Долгожданная летняя дискотека от Радио Кунель. Встречаемся 9 июля в 9 часов вечера в пляжном клубе «Сандали». Хедлайнеры вечера: Ислам Калимуллин, Зарина Хасаншина, Салават Шарифуллин, Фируза, Радик Шарафиев, Игорь Дмитриев. Приходи, будет жарко.